Сәлам, сәлам, дуслар! Сез Шаян ТВда Төймә тапшыруын карыйсыз. Бу иң музыкаль тапшыру дип мин һичшиксез бер дә курыкмыйча әйтә алам. Мин Рүзәл Әхмәдиев һәм гадәттәгечә тапшыруыбызда җиңү өчен яхшы кәеф, музыкаль эрудиция һәм исеменнән күренгәнчә төймәгә тиз басу кирәк булыр. Киттек әйдәгез. Инде, дуслар, әйдәгез беренче команда белән танышып алыйк. Аның һичшиксез ниндидер бер сөйкемле сөягеме, сөйкемле сакалымы бар, чөнки олысымы, кечесеме, әбисеме, баласымы, бабасымы, барысы да аның җырларын ишетүгә үк аның аларның йөрәкләре түзә алмыйча бии башлый. Монда беләсезме нәрсә дип язган? Татар андеграундының иң якты йолдызы дигән. Беләсезме? Моның белән килешмәс идем. Татар андеграундының андеграунд ул бит җир асты. Андеграунд андеграундыннан шытып үсеп чыккан иң матур чәчәкләрнең йолдызы Илгиз Шәһразиев. Бүген бездә Син рәхмәт. Бүген бездә кунакта һәм инде энергетикасы, үзенең сөйкемлелеге һәм ягыннан Илгизгә һәм буе ягыннан Илгизгә туры килгән Әминә Әхмәтҗанова бүген бездә кунакта. Афәрин, ә инде икенче команда белән танышуга килгәндә, бу кыз хыялга омтылу, максатка ирешү турында барысын да белә. Минемчә, табиблыкка укыса да, ул үз юлын югалтмый, иҗатка гашыйк, эчкерсез, ачык җырчы, автор, башкаручы Алия Нур. Алия. Чыннан да нурлы команда сез, чөнки Алиянең янәшәсендә дә бер нурлы кызыбыз утыра. Марьям Җаббарова бүген аңа ярдәм итәчәк, мөлаем, сөйкемле Шаян ТВның алып баручысы, Сәлән фестиваленең җиңүчесе. Тагын бардыр инде. Тагын бардыр инде, ләкин әлегә шулай җитеп торыр. Рәхмәт сезгә. Менә, дуслар. Инде, дуслар, киттек. Беренче тур сүзсез җыр дип атала. Беренче тур халык нәрсә дигән дип атала. Хәзер аны аңлатып китәм. Без мәшһүр җырларның клиплары астындагы комментарийларны берәм-берәм бер-бер артлы сезгә экранга чыгарачакбыз. Ә инде сез нинди җыр турында, нинди клип турында сүз барганын аңлыйсыз икән, димәк, беренче комментарийдан белүгә 3 балл сезгә исәпкә, икенче комментарийдан белсәгез 2 балл, ә инде өченче, соңгы комментарийдан белсәгез 1 балл сезнең исәпкә өстәләчәк. Димәк, әйдәгез беренче комментарийга игътибар итеп алыйк. Бу комментарийда шулай дип язганнар: шәп клип. Мин инде ничек бар шулай укыйм. Люблю практически все, что выпускается под лейблом. Без инде кайбер сүзләрне төшереп калдырдык, аңлаганыгызча. Как жаль, что вас еще не было в период моей подростковости, когда была большая потребность самовыражаться, но не чувствовалась возможность сделать это через татарский язык и культуру. Бер әбиме, бабаймы, әби язган Таңсылу. Әлегә аңлашылмый, әлегә аңлашылмый. Әйе. Монда икенче комментарийны ачабыз. Монда инде безнең яза Айрат 666, ниндидер җене бар бугай. Әфәрин. Нафталиновая татарская попса надоела по горло. Дайте еще свежего воздуха. Круто. Саф һава бирегез. Әйе. Мин инде ничек бар шулай, әйе, саф һава. Хафсава, хафсава. Хафсава. Бу Илгиз Шәһразиевның яңа җыры. Саф һава бирегез. Бик шәп бит. Круто, прямо документалка вышла в формате 4:3. Ниндидер яңа сулыш. 4:3. Ниндидер шәп җыр инде. Ниндидер шәп җыр. Карагыз. Клибы фильм сыман. Менә нинди сезгә әйбәт кенә. Фильм сыман клип. Әйбәт кенә сезгә җеп очы, әйме бирелде? Подсказка була инде, алаймы җеп очы? Минемчә бу Yummy Music Label. Yummy Music. Yummy Music. Ну, аңлашылды. Ә кемнең клибы? Анда күп. Бәлки минекедер дә, мин үзем дә үземнең клибымны. Документалка. Документалка дигән. Юк, 4:3 формат, но күз алдыгызга китерәсез? Киселгән. Минем артымда бик матур рәсем бар, хәзер күрсәтәм, яме? Карагыз. Безнең экраннар матур. Безнең экраннар бит инде гадәттә шулай хәзер. Элек телевизорлар булайрак булган, ягер 4:3 элеккеге формат. Ул киселгән, ягъни кырыйлары киселгән. Әйдәгез өченче комментарийны да ачып карыйк. Монда юзер ниндидер яза. Лузер түгел, юзер. По-моему, здесь посыл в том... моны былайрак. По-моему, здесь посыл в том, что все татарское издавна из повседневной жизни в область гиперболизированного фольклора. Көн... Шундый авыр татарча яхшы. Көндәлек тормышыбызда татар теленә урын юк диярлек. Ә менә сезгә Сабантуй, күңел ачыгыз, әллә нәрсә тагын җитмидер сезгә. Мәгънәсенә дөрес төшенгән булсам, шәп клип минемчә. Шулай да язарга ярамый. Юк, әгәр ул мәгънәсенә дөрес төшенмәгән булса, клип әйбәт түгел. Ә ул мәгънәсенә төшенгән. Әйе, мәгънәсенә төшенгән. Монда бик зур подсказка булды. Сабантуй? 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 Минемчә, бу усал һәм аның клибы ничек атала әле ул? Анда клипта шундый теге атның башы Ислам Валеев, өчпочмаклар анда шундый күктә очып йөри. Усалның клибы дип уйлыйм. Анда чөнки Сабантуй тасвирлана. Бу җавап! Карыйбыз, әйдәгез. Дөрес. Бармы видео? Өчпочмак! Өчпочмак! Син әзерме? Я, я, син әзер түгел. Бай була. Усал. Усал, усал, усал. Хамас мюзик, Менә, усал. Вакытында тоттырдым. Димәк, исәп бергә ноль, исәп бергә ноль. Әфәрин сезгә. Бик усал клип булды. Әйдәгез, икенче композицияне белергә тырышабыз. Шулай ук комментарийлар буенча. Беренче комментарийны безгә яза Art Human Rus. Тюркская группа языков прекрасна сама по себе. Нинди экспертлар бигрәк күп бездә. А в таком прочтении великолепно. Браво, девушки. Браво. Отлично сделано, нет слов, одни эмоции. Положительные эмоции. Браво. Хочу еще, еще. Качайте, качайте, у вас получается. Браво. Әйдәгез бу комментарийга алкыш Алкышлар. Шайнатып алып баручы икән сизелә. Сразу. Әйе. Тюркская группа. Мына кызлар җырлаганын аңладык, әйе, кызлар. Женский бенд. Әйдә басабыз. Әйдәгез. Опа. Так. Качайте, кызлар. Әгәр дә кызлар Кызлар качайте. Кызлар төркеме булса, бу бәлки ямьле төркемедер. Ямьле төркеме. Ямьле төркеме. Ямьле Ну, ямьле төркеме качать итми особо. Качать итә. Юк, болай. Качать итә, очень даже. Шулаймыни? Әйдәгез, минем җавап Әлмәткә баргач инде. Ямьле төркеме җыр бас кызым Әпипә. Анда бик бик качула анда аларда. Ә, әйе, бер вакытта, әйе. Әйе, әйе, әйе. Бас кызым Әпипә катерларда баралар. Әйе, катерларда, әйе, әйе, әйе. Шул, шуны әйт. Әйе. Ул клипта мин дә төштем. Ә. Аңлашылды. Катер йөртүче. Дөресме? Димәк, юк. Димәк, юк әле, әйдәгез, уйлыйбыз. Минемчә, әйдәгез әле. Тагын менә Динар. Әйе, безгә 2 балл кирәк тагын. Пышылдашалар. Монда яки Минемчә, бу Гөлназ исемле кыз, аның псевдонимы Дышать. Ә җыр. Ә җыр Ай былбылым. Ай былбылым. Ә ни өчен шулай дип уйлыйсыз? Ә нишләп Чөнки ул кызлар? анда бик күңелле генә шулай итеп җырлап, Юк, әйе. җырлап кызлар белән ул анда бии. Һәм ул үзе дә һәм кызлар белән бии. Ну, и тюркская такая теге. Әйе, анда еще шундый теге ниләр. Дрын-дрын-дрын-дрын-дрын. Димәк, җавап кабул ителде. Шулай да әйдәгез, дөрес җавапны без күрсәтик инде сезгә. Борын-борын заманда Дөрес. яшәгән Гөлназ, дышай! Чук, чук! Шәп. Шәп. Әфәрин. Сыйфатлы икәне сизелә, әйме? Без бүген монда әфәрин дип утыручы гына килдек. Әйе. Кул чабып. Монсын әйдәгез, сез белеп карагыз алайса. Әйдәгез. Белерсезме? Тырышыйк. Беренче комментарий. Бисмилләне әйтеп. Моны яза татар кызы Фанкия. Если в песне не спросишь, чья дочь ты, это не тюркская песня, без исключения. Ага. Кем кызы буласың? Буласың, тилә сырыйсың, Йөрәгем сөюгә танцып, танцып, эй, татар кызы. Илгиз, мин Мин бирештем. Юк, ул просто биреште безгә. Әйе, Юк, мин Ул әйтте, бас, Алия, диде. Мин аны белдем инде. Миңа, беләсеңме, менә бу комментарий, мин аны үзем күрдем. Миңа ул бик ошады, ләкин син монда булганда аны шәхсән сиңа укый алам. Икенче комментарий. Рыжий самый умный просто. Остальные вернулись в город, посмотрели на зомби-апокалипсис и пошли потихонечку назад в лес. Инде, әйдәгез, карыйсы килә бит инде хәзер. Әйдә. Әйдәгез. Җавап. Кызы буласы, килә сорыйсы, йөрәгем сөюгә талсын, һей, татар кызы. Кем кызы буласы, килә сорыйсы, йөрәгем сөюгә талсын, һей, татар кызы. О, күрмәгән идем. Афәрин. Кем күрмәгән иде әле? Җырны ишеткән идем, но клибын күрмәгән. О, менә бит Карарга сәбәп. правилаларны тутырабыз. Инде әлеге турда безнең исәп шундый. 4-3 исәбе белән икенче турга юл тотабыз. Икенче тур кем турында җырлыйбыз дип атала. Әлбәттә, теләсә нәрсәгә җырлар язылды, хәтта бәрәңге турында да җыр ишеткәнем бар минем. Ә инде күп кенә шәхесләр турында җырлар бик юк. Менә шуңа күрә без әлеге гаделсезлекне төзәтергә булдык. Мәшһүр шәхесләр турында җырлар иҗат итәбез дә, сезгә инде әлеге шәхесләрне белергә кирәк булачак. Инде игътибар белән тыңлагыз. Шәхесләр билгеле, сезгә дә билгеле, безгә дә билгеле, татар халкына да билгеле. Ләкин инде яратырга ул шәхесләрне яратмаскамы, һәркем үзенә үзе хәл итә. Ага. Йоу. Рүзәл абый, әйдә. Монда Рүзәл, монда шагыйрь, монда рэпчы. Иҗат юлы аны бик күптәннән башланды. Ул чакта ук рифма белән ул сәхнәдән ташланды. Татар рэбы әгәр булса алардан башлангандыр. Ул хәзер әгәр тыңласаң син әйтерсең бу бит old school. Бу Безнеке эшләмәде. Шәкүр турында, Алмаз, Шәкүр, Дали, ул үзен төрлечә атый, ләкин бу Шәкүр, бу минем, бу минем бөтен иҗатымны, яшь үсмер чагымның бер этабы, беләсеңме, бер зур гына бер. Мин аның белән чынлап, мин аның белән яшәдем, бик озак яшәдем мин аның белән. Колакта, колакта, ул минем колакта булды. Бу нинең турның бер үзенчәлеге бар, монда ашыгырга ярамый. Әйе. Ялгыштыммыни? Әз генә, әйе. Шуңа күрә, әйдәгез тагын, тагын. Шәкүр, гафу ит. Шәкүр, гафу ит, мин ялгыштым. Шәкүр, гафу итәбез аны, ул ялгышты. Синең турында булырга тиеш иде бу җыр. Кем турында? Әйдәгез. Әйдәгез, бәлки аның турында булыр шулай. Ярар. О, яңа баштан Рүзәл абый башлый. О, о. Аңа ярый. Аңа ярый. Алай ярамый. Иҗат юлы аны бик күптәннән башланды. Ул чакта ук рифма белән ул сәхнәдән ташланды. Татар рэбы әгәр булса алардан башлангандыр. Ул хәзер әгәр тыңласаң син әйтерсең бу бит old school. Бу төркемне хәтерлиләр әле һаман тыңлыйлар. Гафу ит, бик матур язгансың. Син яздың, син яздыңмы бу? Әлбәттә инде. Рэп, рэп. Бу иттифак! Иттифак! Ничек белмәдем. Тавышны куй катарак. Тавышны куй кайтарак, керпеләр качмый җылы якларга. Әйе. Монысы да дөрес түгел, шуңа күрә Илгиз ашыгырга ярамый, беләсеңме? Дөрес түгел. Әйе. Син Монда тыңлап бетерергә кирәк. Әйдәгез тыңлап бетерик җырны. Илгиз, Илгиз. Иттифак. Егетләр һәм Шәкүр. Гафу итегез. Без гафу итәбезме бу кешене? Гомумән. Кем турында тагын шундый матур сүзләр әйтеп була? Җәмәгать. Әллә син үзең турында яздың? Рәхмәт, Илгиз. Бу синең йолдызлы сәгатең. Әйе, минем тавыш җепселләрем сине Әйдә. Әйдә. җан искә төшерәчәкләр. Булдырасың. Киттек. Әйдә. Чу, чу. Иҗат юлы аның бик күптәннән башланды. Ул чакта ук рифма белән ул сәхнәдән ташланды. Татар рэбы әгәр булса, алардан башлангандыр. Ул хәзер әгәр тыңласаң, син әйтерсең, бу бит old school. Бу төркемне хәтерлиләр, әле һаман тыңлыйлар. Тик бу егет бер вакытта сольный юлын башлыйдыр. Әстәгъфирулла дияр иде, күрсә әбием әгәр дә, хәтта җырларын белмиләр. Тик образын һәркем белә, андый күзләр, андый йөзләр татарда берәү генә. Нигә ул эшләми? Нигә Мин башка җырламыйм. Әйдәгез тагын, тагын бер тапкыр җырлатабыз аны. Әйдәгез. Ну, мин Юк, бастым ә нигә инде, ул эшләми? Ие, ие. Усал. Усал. Андый күзләр, андый йөзләр татарда берәү Әйе, генә. Әле чөнки ансы ул- гына җитми, өстенә ул буяу сибә, һәрбер җыры аткан Во! уктай. Миңа менә бу җыр әйтәм инде, һәрбер җыры аткан уктай безне буган сәясәткә, ахыры җырлаганда аның төзәләдер җәрәхәтләр. Әйе. Шәбеме? Рәхмәт. Рәхмәт. Рүзәл, бу Гениаль. Усалга әзрәк кенә Усалга якынлаштырасың. бирсез әле. Бүләк ит. Усалга бүләк итәбез. Назыйм сиңа, яме. Назыйм, Назыйм бу. Әйе, мин дөресен генә әйткәндә, Усалның иҗатына, әйе, әйдәгез дөрес җавапны карыйк инде. Әйе, Усал чыннан да. Дәвам итәбез. Уф. Әйе, ака. Музыка сәйбе. Импровизация башлана. Сөйләп җибәр, Рүзәл. Әгәр градация булса, бу иң добрый музыкант. Бик күп җырчы хыяллана аның белән бераз фитлап, үзе җырлый белмәсә дә, җырларга зур өлеш кертә, музыкага юл алганда исмен кирегә үзгәртә. Ә кайчандыр мин хәтерлим КВНда уйный иде. Җәйнең эссе айларында сәләттән һич туймый иде. Әтисе бөек баянчы Рөстәм абый булганга, татар халкы рәхмәт әйтә шундый улы булганга. Ай, әйдә, әйдә җырлап бетер, мин беләм Бетте, инде аны. бетте, бетте. А, беттеме? Әйе, тыныч күңел белән. А, җырлап бетердеңме? Давайте. Баянчы Рөстәм абый Валиев, безнең бөек, атаклы баянчыбыз татар халкының. Рөстәм абыйның Валиевның улы Ислам Валиев. Әйе. Әйме? Әйе. Һәм аның псевдонимы инде Малси, нәрсә? абый Music. Малси Music, әйе. Малси абый. Чөнки Малси Music Ислам Валиев. җавабыгыз кабул, сездән кабул иттек һәм инде Кызлар, дөрес гафу җавап итегез. Ура! Ислам Валиев. Димәк, 2-0 әлеге турда, 2-0 Әлегә, әйбәт. әйе. Әйдәгез, монысы инде менә күбрәк кызлар өчен булсын, Әйдә, әйдәгез, әйдә, кызлар өчен әйдә, булсын. әйдә. Шуңа күрә егетләр бәлки белмәс тә. Киттек. Бераз не агрессиврак, әйме монда укырга кирәк. Что-то на темном. Мин музыканы беренче тапкыр ишетәм бүген шуңа. Шулаймы? Әйе. Караңгы музыка. Әйдә. Бу егетләрнең исеме тавыш куптарырга әзер. Әгәр аларны белмәсәгез, мин талашам менә хәзер. Исем өчен әле менә рәхмәт Рөстәм абыйга. Монсы уңышлырак булды миңа ошый чыннан да. Брит поп, блюз, рок, белсәң мондый сүзләрне, димәк бу егетләрнең сиңа таныш йөзләре. Ә җырлары кайчак әче, кайчак тәмле кәмфит кебек. Yummy Music лейблы гитарда уйный торган егет һәм аның исеме Илнар әйтмә. Юк, гитарда уйный. А, Азат. Юк. Азат Мудинов. Юк, Хисмәтов. юк, юк, юк. Yummy Music лейблында ул егет, шундый озын чәчле. Илнар Фатихов. Син шундый әйбәт Мин беләсең. аннан интервью алган Аның кеше бит. псевдонимы бармы соң? Аның псевдонимы бармы соң? Юк. Тукта, тукта. Син Юк. әйдәгез, уйлагыз, уйлагыз. Ә, Белмәсәгез, мин әйтәм. Кәмфит турында Иттифак? җырлый. Кәмфит турында җырлый. Ә, Турында так, җырлый. да, әйдә, Ул әйдә. Аның җыры бар кәмфит. Ә, Җырлары кайчак әче, Хәзер искә кайчак төшерәм. тәмле кәмфит кебек. Әйтмәгез, пожалуйста, әйтмәгез. Зинһар өчен. Нинди рәхәт бит акыллым мондый җырларны белү. Оскар. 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 Белем, белем. Әйе. Усманов көе. Юк. Оскар Усманов. Исеме Ну, Оскар. Айдар әйе. Тимербаев. Ә Ә группасының группасының исеме? исеме? Оскар дисәм дөрес бит инде? Белмим. Почти. Ну, яра, дөрес буладыр инде. Ну, ә, төркеменең исеме. Төркеменең исеме Оскар. Менә карагыз, башында, Кара, иң башында. башында. Бу егетләрнең исеме тавыш куптарыр. Гауга! Әйе. Әйдәгез, дөрес җавап, игътибар экранда, Гауга төркеме. Бер балл. Соңгы хәлиткеч турыбыз арттан алга дип атала. Хәзер без командаларыбызга җырны әйләндереп тыңлатачакбыз, ә инде аларга җырның оригиналын әйләндермәгәнен белергә кирәк булачак. Син әзерме? Мин әзер. Сез әзер? Без инде әзер. Мин бу кешене просто жәлләдем, беләсеңме? Ул интегә кебек миңа. Теге артка таба җырлагач бик теге тынчыга Аның клибында менә интегә торган кешене күрсәтәләр. А, шулаймы? Мин моны гауга дип уйлыйм һаман да. Ләкин тавышын шулай дип ошаттым. Гауга түгел, әйе. Әйдә киттек. Бераз тынычрак егетләр. Тыңлыйбыз. Тыңлыйбыз, әйе. Кемне нәрсәне? Бас, әйтәсеңме? Давай. Ага. Без җавапны беләбез. Һәм безгә аны Әминә әйтә. Пиу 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 пиу. Бу алмаш? Алмаш? Юк. Алмаш түгел? Бүтәнчә. Анда Минемчә, минемчә сез пышылдашканда ике әйбер сезгә комачаулады. Беренчесе Әминәнең чәчләре, икенчесе Илгизнең сакалы. Дөрес, оммаш. А, алмаш. Алмаш, әйе. Аларның алмаш дигән Алмаш, аммаш. Әйе, шәп. Кажется, мин бераз Син яхшы, яхшы. Гамаш дигәч әйтмәгәч әйбәт инде. Әйе, аммашны аңлашылды, ләкин аларның бит әле җырлары күп. А, җырын әйтергә кирәк. Ә, менә шулай. Хәзер аларның бу клипта алар теге шундый бик ни авыр фәлсәфи бер мине. Без син Юк, юк инде, бездә алай. Ярамый. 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 Алай ярамый. Ярамый. Мин бу җырның исемен хәзер әйтәм. Типа нәрсәдер Типа. күз алдына килә. Хәзер, хәзер. Хәзер типа. әйтәм. Хәзер. Ну, это, как его? Типа. Тоелган, тоелган, мәңге яшәү җирдә тоелган. Таң, таң, таң бүтән атмас. Таң, таң. Яшьләр. Нишләп сез белмисез? Илгиз абыйны тыңлыйм. Илгиз. Ярар, Илгиз абыйны тыңлаганыгыз өчен рәхмәт. Әйдәгез, тыңлыйбыз дөрес җавап. Киттек, әйдәгез. Менә бит бар бит шундый җырлар, әйме, мәсәлән, аларның бик популяр җырлары бар Аммажның. Ләкин инде тоелган, ничектер минемчә аларга үзләренә якын җыр, шуңа күрә алар моңа бик күп энергия биргәннәр. Бу минем җыр булырга мөмкинме? Әлбәттә, бу без бит Чынлап. Мәшһүр кешеләрнең, шәхесләрнең җырларын куябыз. Мәшһүр. Мәшһүр. Мин мәшһүр менә. Алия Нур карап сөем. Алия Нур карап сөем. Алия Нур карап сөем. Җавап кабул ителде. Дөрес җавапны тыңлыйбыз. Йолдызга карап югалыр идем, бу дөнья көтә атларыңны уйна сөю киен, уйна сөю киен. Бу сезнең тавыш. Юлны чыкты дип син уйлап торма, кара юлның аның һәрвакыт агы да була. Кара песи дә гаеп эзләмә, барсы да синең башыңда, синең башыңда. Тартып саный сәгать вакытны, хыялны тартам тугыз гомер аркылы. Минем йөгем миңа өсти көчләр, исеңдә тот, син бу дөньяда барсына да лаеклы. Раунд дияргә тиеш иде ахырда минемчә. Әйдәгез, әйдәгез, Алия, мин сезгә тәкъдим итәм, тагын киләсе җырын да белергә. Әйдәгез. Шәп тәкъдим. Ә безгә тәкъдим итмисезме? Без басам инде. Ярар. Әйдә инде. Басам? Әйдә инде. Әйдә бас. Ә син беләсеңме? Юк. Илгиз уйлап торганчы, Әминә басып куя. Әйе. Җәмәгать, бу бөек шәхес. Илгиз Шәйхи. Мәшһүрме? Мәшһүр булса гына әйт. Бу артык. Юк, бу Яра шаяры булды. Кем икәнен? Бу Илгиз, Илгиз дигән җырчы. Мин аның җырларын бик яратам. Илгиз. Тыңлыйм. Әйе. Мин хәтта үзем язам аңа җырлар. Хәтта үзем башкарам аның җырларын. Шулай ук Әйе, менә. Илгизнең җыры Ярамый дип атала бу җыр. Син ризамы минем белән? Син Е, килешәсеңме? мин риза. Дөньядагы иң шәп Менә җыр. без әйе. Ә ул җырны җырларга ярыймы соң? Ул җырны җырларга ярый. Ә болай ярамый инде. Ярамый дип атала. Ярамый дип атала. Ярамыйга карамый бит. Син Шулай үзең инде. беләсең. Ярамый. Һәр бала сау булып килә. Яшел җирдә тынычлык һәм бәхет теләп. Күп беләсе килә, күп сорыйсы килә. Телевизордан абый әйтә, ярамый, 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 алай, ярамый, ярамый, ярамый. Ябай директор куллар. Ярамый, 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 малай, ярамый, ярамый, ярамый. Юк, менә Рәхмәт, рәхмәт. Минем күңелемне күрдегез, мондый рәхмәт. җырны тыңларга ярый. Әйе, сез белерсез. Фәүзия җырлый бу җырны. Бәйрәмова. Белмим. Юк. Фәүзия исемле кыз. Ләкин җырның исемен белмим. Тавышы Фәүзиянеке. Әйе, ә җыры, Җырның ну, иң исемен мәшһүр җыры. Та-та-та-та-та-та-та-та. Мәхәббәт турындамы? Истә түгел. Мин дә белмәм. Мин аның теге Димәк, шуга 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 ай дигән җырын гына беләм. Әйдәгез инде без бу җавапны кабул итик. Чөнки Фәүзиягә рәхмәт. ихтирамыбыз зур. Аның весы зур. Безнең өчен Ха, дөрес булсын. Хәтта үзе бик үзе нәзек, нәзек кенә булса җиңел да. генә булса да. Әйе, шуңа да тыңлыйбыз әйдәгез дөрес җавапны. Әйе, беләм. Тавышы матур име? Нык нәзек. Әйе, Галәмчегем дип атала әлеге җыр. Галәмчегем. Минем никтер рекомендацияләрдә гел чыга торган җыр. Тагын бер рекомендацияләрдә чыга торган җыр. Әйдәгез шуны белеп карыйбыз. Исәп 2-2. Кемдер алга чыгарга ыргылырга тиеш. Тыңлыйбыз. Зарина Гильданова, Лучше җыр. Юк, Зәйнәнең тавышы. Ага, әйдә, Алия. Тегеләр озак пыш-пыш килделәр. Зарина Ага. җырлый. Әйе, күптән түгел генә чыккан җыры. Кайтам түгел, ул менә туган як турында җыр ул. Менә, әйе, туган як турында. Ул еракта һәм ул Менә туган якны сагыну? Сагыну. Сагына ул, әйе. Димәк, җавап кабул ителде. Алия, дөрес җавапны тыңлыйбыз, әйдәгез. Ай, әти. Мин сиңа әйттем, Зарина, җырның исемен Димәк, бер балл эшкә, ике исәп әлеге турда һәм инде берничә мизгелдән сезгә гомум нәтиҗәне дә, җиңүчеләрне дә, җиңелүчеләрне дә әйтәчәкбез. Сез ничек кенә уйласагыз да, ләкин нәтиҗә шулайрак. 8-7 исәбе белән Алия белән Мәрьям командасы җиңелде. Ура! Котлыйбыз сезне! Бүген бездә җиңделәр Илгиз белән Әминә. Без җиңдек! Ярай, икенче вакытта без җиңелдек. Ярай, борчылмагыз, Борчылмагыз, җиңелерсез борчылмагыз, әле. барысы да тормышыгызда әйбәт булыр. Чөнки аларга җиңелергә ярамый. Шулай итеп, дуслар, сезгә яхшы җырлар тыңлап, әйбәт китаплар укып, вакытында йоклап, вакытында уянып, тәмле итеп ашап, һәм инде менә шундый теләкләр теләп сезнең белән саубуллашабыз. Иң мөһиме, әйбәт җырлар тыңлагыз һәм әйбәт тапшырулар карагыз. Шаян белән калыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр, дуслар, сау булыгыз. Сау булыгыз.